Бүгін Муракудак район китапханаһында Мәргәм Буракаеваның «Олы ыйык кызы» хәтер китабының исем туйы булып үтте. Ядыусы, журналист, мәгърифәтче, әүдем ямәгать эшмәкәре, Салават Юлаев ордены кавалеры Мәргәм Сабириян кызы Буракаеваның «Олы ыйык кызы» исемле хәтирәләр китабын ямәгатьчелек, киң катлам китап һөючеләр карамагына тәкъдим ителде. Бүгін мына китап тойына бик куанып келдім. Чөнки Зейнәп апай турында истәлекләрне күптән язарга йыйнайдым. Аның һуңгы еллардагы иң якын кешеләрнең бере мин булдым. Һәм бере генә түгел, ул сердәш, һәр вакыт күңелендәге иң яшерен серләрне берәү белән һөйләмәһәң мөмкин түгел бит инде. Аның шул сер һөйләй торган кеше идем. Чөнки өч улы, ире авыру булды инде, Хафиз апай, һәм һәр вакыт утырып матур итеп һөйләшүгә мохтаҗ булды. Шуга аның ярты яше дигән мак миңа 35 яшьләрендә менә Зейнәп апай менән шул бергә шул күгәрсез яктарында йөргәндә ага 70 бит инде. Шунда без юлда һәр вакыт сер уртаклашып Зейнәп апай үзенең күңелендә булган бөтен хатирәләрен дә, кичерешләрен дә, үзенең яну көйләрен дә һөйләй торган. Һәм шуның теге бөтен һөйләгәннәрен ятмаһаң да барыбер Зейнәп апайның халкы, теле, ышытылган ягы, авылы турында яну көйләрен ядайым дигән максатым йөренде. Һәм менә шу китапты Күгәрсен районы хакимияте бик хуплап каршы алды минем тәкъдимде, һәм уларның ярдәме белән китап дөнья күрде. Сарала райондың төрле оешма, предприятие, учреждение етәкчеләре, китапхана, авыл клубы мөдирләре, урындагы киң мәгълүмат саралары журналистлары, шулай ук район хакимияте башлыгы Гайса Гыйльметдин улы Янбаев катнашты. Без барыбыз да именно яшьләрдә дөрес юлга, дөрес нигә өйрәтеп Мәргәм апай һәм шул нидә бит инде. Шу китабында ла шулай бит инде. Без үзебезнең яктан администрация ягынан да шул нидә карайбыз инде. Былтыр мына бюсын күчереп үтәптек бит инде. Гранитный нигә әйтеп дом детского творчества алдына. Шулай мына күрәгә безнең центрда эш алып барыла. Именно Зәйнәп бишнең 110 еллыгына арнап без ни асабы бит инде ошо парк имени Зәйнәп Биишева итинде. Шулай ук әдибәнең китабы сыгу шатлыгын уртаклашырга Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Шәһид Худайбирдин Хәрәми Гарипов исемендәге премиялар лауреаты, республика башкалаһында башкорт телендә бастырылган Кеске Өфе иҗтимагый сәяси мәдәни газетенә нигез салучы һәм басманың баш мөхәррире Гөлфия Мөхәммәтгәрәй кызы Янбаева килгән. Зейнәп апайды адмы күпме белгән кеше буларак әдгенә аралашып өлгөргә туры килде һәм без инде ул вакытта яшь идек һәм Зейнәп апа ергә бик барырга куркып кына йөргән кызлар идек, ләкин Зейнәп апа шул тиклем ябай, бөтәбезне лә ничектер игътибар үзәгенә алып, безне ничектер курсавын алган һәм кәңәшләр биреп, хәтта танышкандан һуң ул моны шәхсән телефондан шылтырата торгайны, уңайсыз була торгайны инде. Ул ничек инде ул миңа шылтырата шундый бөек язучы дип. Шуннан ул шундый аралашуга үзелә һуга бултыргандыр инде. Ул яшьтәр белән аралашырга ярата торгайны Зейнәп апай. Гомумән бөек апайыбыз булды. Без катын-кыз сынапта милләттең йөрәгенә хәнияр булмаслык итеп, ошо апайларыбыздан үлгү алып, бүген ошо җәмгыятебезне тәрбияләп, яшь гаиләләргә ярдәм итеп, үзебезнең һүз менән, үзебезнең үлгү менән, әгәр дә шулай итеп яшәһәк, ул катын-кыз барыбер ничек кенә булмаһын алда бара.